Алия, менә минем туйга барасым бар, әйтегеме? Мин гел менә шулай читтә ялып утырам, биемичә инде. Калет тапшыруында синең буласыңны белгәч, махсус килдем. Бәлки берәр бию хәрәкәтләре күрсәтерсең шундай, берәр нәрсәгә өйрәтерсең мастер-класс. Әлбәттә, Нязайда өйрәник. Безнең татар биюнең шундай иң шәп, шундай дәртле хәрәкәте, ул инде безнең борма. Борма, име? 1, 2, 3, 4, 1, 2, мәшә бурабыз без аякларыбызны. Әйе, менә кулларда шулай эшли, аякларда бергә-бергә. Аны инде без әйләнеп тә эшли алабыз. Әйе. Әйе. Менә бит булдырасың син. Ярар, Алия. Әйләнеп тә. Бу тиз генә бетмәс ахырысы. Әлегә тамамлап торыйк, соңыннан дәвам иттербез. Хәзер калеп тапшырудан башлыйбыз. Миңа әтиәниләр беләйтәләр иде, син бер генә тик торман ди, син гел биеп тордың ди. Һәр көнне менә шушы хәрәкәт өстендә эшләсәң, син үз дигәнеңә ирешә аласың. Молодец, яхшы виняс. Син эшеңә бирелеп китеп эшләсәң, ул менә шундый авыртулар сизелми алар. Хәрәкәттә бәрәкәт диләр бит, шуңа күрә мин гел эштә, гел биюдә. Биюшінің итәгі бей қысқара биюшіге сөз етмәгіз, бей ұстара. Бүгін біздің қалыпта биюші өзі сөз етешек. Шынки бізге қонаққа биюші Алия Мөхәммәтғалиева келді. Алия Мөхәммәтғалиева, Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбле артисты. Биюші теле белән әйтеп бирә алмаганны, биюе белән сурәтләп бирә ала ул. Ут яндырып бии дә, ут яндырып яши дә. Һәр нәрсәнең якты ягын күрә белә Алия. Сезнең идеаль көнегез нинди булырга тиеш? Эшкә бай булырга тиеш. Мин үзем бердә тик торырга яратмыйм. Гел хәрәкәттә бәрәкәт диләр бит. Шуңа күрә мин гел эштә, гел биюдә, гел менә тормышта да менә биюдәге шикелле ничек мин шулай гел биеп торам сәхнәләрдә, шулай ук тормышта да мин гел хәрәкәттә, гел алга омтылам. Шуңа күрә һәрбер көнемне дә мин заяга уздырмаска тырышам. Менә сез бит инде Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбле анда бит инде менә көдегез ничек үтәсез, син сөйлә аласың, аны сезнең бик тыгыз график. Әйе, без уннан алып бер икеләргә, эшләргә кадәр эшлибез. Безнең башта киләбез, разогрев була, шундый классика бию дип әйтәбез, без аны классический танец башлана уннан алып 11-гә кадәр. Аннарсын безнең репертуар, булачак концертларга әзерләнәбез. Репетициялар уза. Аннарысын концертлар булса, инде концертларга китәбез, концертларга чабабыз. Татар халык биюләреннән кайсы ошый? Рәхмәт бик зур соравыгыз өчен. Әлбәттә, безнең татар биюләре, милли татар биюләре ошый, миңа күңелемә якын. Мин аларны бик теләп башкарам, җанымны, тәнемне биреп башкарам. Татар биюләрен. Чөнки үзем дә кичкенәдән менә җыр һәм бию ансамбленә без һәр концертын калдырмыйча әти-әниләрем белән шу концертларга йөри идек, сольный концертларына. Шу биючеләрне, шу матур җырларны, биюләрне күреп мин таң кала идем. Һәм үземне менә шу зур сәхнәләрдә инде максат куеп менә шунда омтылып зур сәхнәләрдә күрә идем үземне. Кичкенә вакыттан син шулай биясе килә идеме? Әйе, әйтәм менә 5 яшьтән мин түгәрәкләргә йөри башладым. Аңа кадәр инде миңа әти-әниләр беләйтәләр иде, син бер генә тик торман ди, син гел биеп тордың ди. Музыка булса да бийсең, музыка булмаса да бийсең. Менә ул минем күңел халәтем булгандыр. Чыннан да хәзер дә шулай. Мин 1 секунд тик тора алмыйм. Чөнки менә хәзерге вакытта декрет ялында булсам да, Аллага шөкер, менә ансамбльдә без тормыш иптәшем белән таныштык. Безнең ансамбль ул җырчы. Ул хорның солисты, Аллага шөкер, менә тормыш иптәшем белән без менә ансамбльдә таныштык, кавыштык. Ансамбль безне кавыштырды дисәң дә була. Айдарым белән бик матур гына яшәп ятабыз, Аллага шөкер. Кызыбызны үстерәбез. Менә Алла бирсә, аңа инде яшьтә 10 ай, инде 2 яшькә таба бара. Ул бии, гел бию безнең субханалла. Мин инде бик рәхәтләнеп карап торам, чөнки кичкенәдән инде күрәсең бит инде омтылышы бар. Алла бирсә алга таба күз күрер. Кайсы якларның биюсе якыдрак? Кайсы якларның
Ну, ярмак вағам яңа бегі шиынды. Әйе, бегі Bütün шиын. enerjini çıkarasın, yemetті pırdatıp. Onun bilemine çıksak, bir qorasanda bitinde tigi bir Ayda hareketten... tıpırdap kursat elisinden de. Bizim müzikisi yok elbette. Ayda tıpırdap falan kursat xişi var. Mine bir, rahmet big zor. Bir hareketten gene turgan biyo, lakin onu mine aytamış kullarını özünçelikli mine kızların bullay, malaylarının tigi Kiskin. Әйе, шундай шулай итеп бийләрендә алар. Шуңа күрә миңа ул бию бик ошый. Без аның белән сәхнәләргә чыксак инде, тамашачы алдына бик җылы каршы алалар, үзләре дә инде берәм әфәрин дип кычкырып, менә безне шулай азаргып көтеп торалар. Бик зур рәхмәт аларга. Әміне, яра татар халық бийләр, башка халыклардан иң якыны сиңа кайсы, башка халыкларның биюләреннән сиңа кайсы ошый, алайса? Энергетикасы буенча менә мәсәлән. Восточный биюләр бик ошый. Чыннан да менә Көнчыгыш биюләр. Әйе, көнчыгыш биюләре бик ошый. Аларның менә шушы пластиклары, аларның корпуслары миңа менә ничектер күңелемә ята дип әйтәсе килә. Бик ошый. Хәзер без сине битәбез, Али. Анда булачак, анда көнчыгыш бию да бар, көнбатыш бию да бар. Анда хәзер музыка тиз үзе алышыначак. Әйе. Һәм син бер халык биюнән икенче халык биюнә күчәчәксең, рәхәтләнеп биерсең. Без сине рәхәтләнеп карыйбыз. Шуннан бик зур рәхмәт. Әйтәгез, Әйтер, рәхим башкарып карыйк. Шигән биюе. Япон. Şurada matur. Nasılsınız bizniki? Şirketlerini hatırlayalım. Mansa flamenca. Nasıl müziklerdeki? Aliye, sen muzikada suda sen kibik yüzdün. Hazırgi vaqtda әміне ең ауыр бию қайсысы міне ансамбльда бейгенде де сенің үшін ең ауыр бию? Міне әлемінде міне 3 минут бұл дейме, әсіз бейтінде гос ансамбль концертта бейтінде әлі неше бию бейсіз? Әлбәттә инде анда ике отделение безнең концертта. Анда биюләр, җырлар белән безнең бит инде Аралашып бара. аралашып бара. Әйе. Иң авыры дип бик алай әйтә алмасын. Ең хәліне алатырғаны қайсысы? Менә безнең 5 пар бар инде, 5 пар дигән безнең биюбез. Ул инде ансамбль безнең алтын фондына кергән бию.
Ролем Хымтханны қойған бию. Ол менә аны актер яктан да башкарырга кирәк, шул менә теге хәрәкәтләнеп, әйе, шундый көчле бию ул, минемчә, барыбер анда эмоцияларны күрсәтергә кирәк. Биюңне дә, осталыгыңны да һәм образдан да чыкмаска кирәк. Менә бик кызык бит, анда бит Шундый бию. менә ул хәтле күп хәрәкәтләр анасын истә калдырырга кирәк. Аннан соң менә образдан ничектер матур да булырга кирәк бит, ничектер аны бит ул бию бит ул хәрәкәт кенә дә түгел. Әлбәттә инде ул инде менә барыбер һәр көнлек шушы репетициялар белән бергә инде без аны образларга кереп, инде менә әйтәләр бит, аяклар үзе бии аннарысын дип. Чыннан да инде аны уйлап та тормыйсың сәхнәдә. Хәрәкәт уйламыйсың анда. Инде уйлап та тормыйсың, инде аяклар үзе менә ничектер бииләр. Аны истә калдыралар һәм менә син инде тамашачыга бөтен булган эмоцияларны, бөтен булган менә күңел җылысын аларга бүләк итәсең. Сез ансамбль белән шет илләргә дә бик күп йөрисез, менә иң истә калганы кайсы булды? Кайда менә аеруча җылы кабул иттеләр татар биюен? Аллага шөкер, менә ансамблебездә без кая гына бармадык инде. Мин үземне 8нче ел эшләвемә ансамбльдә кая гына бармадык. Францияга бардык, Марсик шәһәрендә анда фестиваль булды безнең. Аннары соң Парижга бардык, ул шундый истә калырлык. Парижда ничек татар биюен ничек кабул иттеләр Парижда? Кемнәр килгән янда? Парижда бик ярата. Парижда гына түгел, гомумән без менә кая чит барабыз. Гел безне шундый җылы каршы алалар. Безнең костюмнарга таң калалар инде, аңа кул чабалар. Безне көтеп торалар. Ул бик сизелә. Аллага шөкер, шуңа күрә без дә шушы халкыбыз белән очрашуны бик көтеп калабыз. Татарлар белән име? Менә шит ил кешеләре киләме концертка? Әлбәттә, алар инде бик әйтәмеш таң калып карыйлар. Безнең белән фотоларга да төшәләр. Аннан соң концерттан соң костюмнарны шулай матур итеп менә теге өстән алып аска кадәр безне тикшереп карап торалар инде. Шулары нинди матур бит алар монда күрсәтәләр. Чәчләрегез нинди матур, озын томларыгыз дип алар менә шуны шаккатып калалар. Каян алырга була дип. Демеш, безгә инде ул бик зур шатлык, аларга үзебезнең татар сәнгатебезне, татар биюләрен, татар җырларын, гомумән үзебезнең милләтебезне күрсәтергә без бик шатбыз. Алия апа, сезгә нинди китап бик тәэсир итте? Менә мин күбрәк инде теге балаларны ничек дөрес дип тәрбияләргә, шушы китапларны укыйм инде. Мин хәзер Петрановскийның китаплары миңа бик ошый. Алар бик шундый өйрәтә торган, бала ничек баланы аңларга, ничек балаларны дөрес дип үстерергә, тәрбияләргә менә миңа аның карашы бик ошый. Мин аның күп кенә шундый әйберләр белән килешәм. Менә бала җыласа, аның ул бит булай гына җыламый, ул сәнәсе әйтергә тиеш. Һәм менә юк диергә, анда әйтелгән балаларга ярамый да түгел инде, ләкин аны менә ништер кызым, әйдә менә булырга итеп эшлибез дип менә бүтән җагының плюсларын табырга. Әйе, балага менә шуны аңлатырга кирәк, бүтән формада. Нәрсә дип хыялланган инде кичкенә вакытта үзең? Әйтәмеш, минем менә кичкенә хыялым бар иде телевидениедә эшләү. Ләкин ул әле һаман чынга ашмаган. Ләкин мин тырышам, кем белә, бәлки шундый кастингка тагын эләгермен. Менә телевидениедә алып бару шундый теләгем бар минем зурдан. Кем белә, бәлки Алла бирсә, алып баручы буларак та үземне сынармын, Алла бирсә. Бәлки үзең матур бик әйбәт сөйләшәсең, бәлки. Рәхмәт. Алия, Тырышырбыз, Алла бирсә. Алия апа, кызыгыш тугач, сез ничек үзгәрдегез? Ой, шундый яхшы сорау. Кат үзгәрдең әллә? Әлбәттә, безнең балалар инде безне тагын да йомшарталар. Мин үзем дә тормышта шундый йомшак кеше, киң күңелле, менә бөтен кешегә ярдәм итәргә торам. Бер кайчан да кешегә ачу саклый торган кеше түгел. Һәм менә кызым тугач, шуннан да ул менә безне тагын да тормышыбызны ямьләндерде. Кайбер ситуацияларда теге менә мобильрак була башладым. Потому что барыбер бит инченки бала булгач, бөтенесен өлгерергә кирәк. Шул вакытта бала белән тизне урамада чыгып кирәк, ашардан да пешерергә кирәк. Шундый аның белән теге развивашкалар да ясап алырга кирәк. Менә шулай өйрәнәбез инде. Анда интернеттан сораулар булса, Нияз, сүз сиңа. Әлбәттә, интернеттан сораулар килә. Менә беренче сорау: бию укытырга җыенмыйсызмы дигән. Мин укытам, Аллага шөкер, рәхмәт. Әйе, мин укытам, классик бию укытам, мин Дворец культуры Химиковта укытам. Аллага шөкер, хәзер дә декрет ялында булсам да эшлим, бик теләп эшлим. Балаларга менә бөтен булган үземнең белемемне тапшырырга тырышам. Миңа балалар белән эшләргә бик ошый. Аларга менә
теге ярдәм итәргә тырышам. Гөлнәсә килеп чыкмый, без бергә кабат-кабат аны ясыйбыз. Безгә дә кичкенә генә мастер-класс күрсәтерсең, бәлки менә берәр хәрәкәтне, безгә хата ясатырган хәрәкәт, бәлки татар биюендәге. Безнең татар Бер-ике биюендә шундый. хәрәкәт күрсәтсәң. Менә кулларны бит инде күп кенә ансамбльләрдә мин күрәм. Коллективларда име, менә безне бит инде итәктә кулларыбыз, менә шулай без аны алабыз, име. Никтер менә бу куллар, аларның күбесенең менә булай. Менә алай булырга тиеш түгел. Менә шуны әйтәсе килә, менә хәзер форсаттан файдаланып тиек инде. Ничек булырга тиеш? Менә куллар име, менә өстән алып су таман шикелле, менә шулай матур гына агып төшәргә тиеш шикелле менә. Без бер кайчанда менә шушы кисточкаларыбызны инде менә булай заламын ситергә тиеш түгел. Менә шулай матур туры тотып, менә шулай туры тотып, үзебезнең итәкләребездә шулай тотырга тиеш. Менә борманы ясыйбыз бит инде, кызлар менә шулай ясыйлар, малайлар инде аны җитезрәк итеп ясый бит инде. Кем ясап күрәм син? Менә монда борма ясагам. Менә шунда переступание диябез инде без аны. Аны инде әйләнеп тә ясарга була, төрлечә ясарга була. Име? Булай да була, төрлечә. Анарсын тизмә, менә шундый безнең. Менә булай итеп ясыйбыз инде без аларны. Чалыштыру. Кулларыбыз безнең итәктә була инде, берсе менә булай безнең калфагыбызның шул фата диябезне фатасында була инде кулларыбыз. Яулыкта була. Менә шулай. Кызлар инде безнең аска гына карап, шулай бийләр, теге лирик бию булса инде. Егетләргә бик карамыйча, шулай оялчаныбрак булырга тиешләр инде. Егетләр киресенчә җитез, шундый шулай биргә тиешләр. Ралия, рәхмәт сиңа бик зур. Без әле сине алга таба тагын бийтәбез. Аннан соң Ниязымда сораулар бетмәде. Нияз тыңлыйбыз сине. Минем менә үземнең шундый сорау туды. Бер бию чыгарыр өчен никадәр күпме вакыт кирәк? Анда бит хәрәкәтләр бәйләнеше бөтенсен өйрәнеп бетерә кирәк, аны шулай бит. Менә төрлечә була ул, менә илһам ничек килә. Булай гына куерга миңа калса ярамый, менә күңелең ничек тора. Менә илһам килгәндә кайсы вакытны теге менә балетмейстерлар да әйтә инде аны, таныклы балетмейстерлар да әйтә. Бер көн эчендә дә куерга була биюне. Ләкин аннарсын син аны барыбер, бу хәрәкәтен әзрәк кенә үзгәртәсең, монысы булай түгел дип, барыбер син аны аннарсын инде теге шомартасың, яхшыртасың, кайбер теге берсен алып атасың, бер хәрәкәтне икенчесен куясың, менә шулай инде ул. Булай кайбер биюләрне бер елда куерга була. Башта бер өлешен, аннарсын икенче өлешен, ул инде күңел хәлендә тора миңа калса. Менә татар бию турында сүз чыккач, менә мин дәүләт ансамбльнең архив материалларында күргәнем бар, бик еш күрәм, эштә булгач без телевидениедә. Әмма хәзергесе белән чагыштырганда ул шактый катлаулана, үзгәрә бара, менә ул шулай үзгәргә тиешме ул бит инде безнең теге алдан булган бию дип үзебезчә әйтәбез кебек. Әллә мин дөрес уйламыйммы ул ничек ул үзгәрә бию үзгәргә тиеш инде. Элекеге биюләр белән чагыштырсаң да, ансамбльнең менә элекеге архивтан алынган биюләр белән хәзерге вакытта без бии торган биюләр белән чагыштырсак, әлбәттә монда инде барыбер техник яктан вращениеларда, ниләрдә уже күреп була. Элек алар да булган, ләкин барыбер бик алай күп булмагандыр ул. Аны менә кем уйлап чыгара, кем кертә менә ул яңа хәрәкәтләр менә аларны? Безнең балетмейстерлар, сәнгать җитәкчебез, алар бит инде безгә постановщикларны да чакырталар, безнең үзебезнең дә балетмейстерларыбыз бар. Алайса син менә тагын инде менә шундый биючеләрдә биеп карыйсың килер иде менә инде хореографлар белән. Бәлки кайсы башка бер ансамбльдә үзеңне сынап башка яктан. Менә без чөнки без артистлардан сорыйбыз гатта, син кайсы режиссерда төшәсең килер иде, спектакльдә уйныйсың килер иде дип. Менә синең алайса андый бармы? Менә Игорь Моисеев ансамбле белән эшләп карыйсы килә, әлбәттә. Бәлки совместный проект булыр алдагы тормышта. Чөнки уртак проект, чөнки без менә мост дружбы дигән ниләрдә куябыз, без шундый концертлар, төрле коллективлар белән берләшеп, шулай үзебезнең сәнгатебезне күрсәтеп, алар үзләренең сәнгатьләрен күрсәтәләр. Биюдә иң авыр өйрәнергә нәрсә булды? Әллә сиңа бер дә авыр булмадымы карап торышка? Бер дә авыр түгел, әлбәттә, әмма нәрсә авыр бирелде сиңа? Миңа калса, менә барыбер бу бию өлкәсендә бөтен кеше булдыра алмастыр. Чөнки үзеңне гел менә сынарга кирәк, бирешмәскә кирәк. Авыр булса да менә авырлыкларга түзә белергә кирәк. Чөнки авырлыкларсыз булмый. Һәр менә безнең адымыбыз, ул менә бер баскыч шикелле, бер баскычка мендең, икенчесенә менәсең, өченчесенә менәсең, һәм менә
үз мақсатыңа ирешмеше, бір қойшанда тоқталып қалырға ярамый. Сен тоқталасың келген вақытлар болмады ма? Дұрысын екінде жоқ Аллаға шүкір. Нешкіне ауырылмасын, қойсы вақытны бұлайын, тегі бір харекет келіп шықмасқа мүмкін еме, тырышып недесін. Ләкин бары бір міне қар күнні міне шушы харекет үстінде ішләсәң, сен өз дегеніңе иреше оласың. Шоң күрә менің мейдәсі келе міне ешкіне біздің бейушілері бізге, бәлки алдағы тұрмышта сіз бейі білән өз тұрмышығызны бейлерсіз. Міне бір қойшанда сізге ұшаса, міне шушы іш, әлбетте ұшаса, тілек керек. Тілек болмаса, бір нәрсе де болмай. Тиене айтып кіне, анда міне мында ер, тігінде ер деп ол дұрыс түгіл. Міне сенің көңілін қоя тұрта. Бәлки сенің рәссам боласың келедір. Бәлки сенің жыршы боласың келедір. Міне қоя көңілігіз тарта, міне шында ұмтылығыз дейесі келе. Әтлесек кім бүтін кіші бейірге үйрене ала ма? Сеніңше? Әлбетте ола, міне Бүтін хақарибіз кіші бетін бетінде. шындай пластиксы да түрлі кішінің, қойсы кіші бүгілі сығыладалын ол қадарлы бар бір ол табиғаттан берілгенде бұла. Міне сеніңше нешік ол? Енді мен қоса бар бір, қар бір кіші кімдіңдір міне кішкенеден берілген шындай сәлетлері бар енді ме? Олар анарысын гүл аны көмелештіре енді. Кімдір міне тырышлығы білен. Кімдер тырышып, міне өз дегеніне еріше, бейуде де біздің андайлар бар. Айтамыш, тырышлық болса барда бола. Келсек күні берге реті боласы? Әлбетте, міне қазір бетінде біздің түрлі мастер-классларда бола еме. Онда қорейсың, 50 яшілік апаңларда ерей. Оларының шынки міне айтамыш, ол кішкенеден бәркі келгеніндедер шындай ұмтылыштыр, оларының бейсі келген. Әлік бәлки мүмкіншілік болмағандар. Қазір біздің қоя қорама еме, түрлі бейулер. Әлбетте, оларының ол енді өзлерінен өзлері тілеп, шулай жүрелер бетінде олар. Шуа көремен қоса ол бек дұрыс. Әлге, сен заманша бейлерге мүнәсәбәттің? Сен бейсің онды бейлер? Онды бейлерде бек ола жоқ, ләкин біздің универсиадаларда, чемпионатларда біз енді шығышлар ясадық. Мен өзім халық бейлеріне тартылам шуа көре бұлай қорашым, бек яқшы. Қабетін түрлі проектлар да бар, танцы, бүтен проектлары біз бек көп қорасан телевидениеда. Кімге ұшы, кім бұлдырала, әлбәтте бейсін. Алайса, міне кім бұлдырала шул бейсін дедің, сен бұлдыраласың, сен бей әлі олия. Қазір мен сіңа үш түрлі бірім берешек, бұнмадан қазір музыка яңғырайшақ. Хәм бірінші саның туйда бейуші ханым, әмі әлбәтті олар бірсі де бейуші түгіл, профессионал бейуші түгіл. Сен де профессионал бұларақ бек яқшы бейсің, әмі қазір сіңа түгі бейгік әйбәт бей білмей, өзін шәнішіктір бей тұрған кішіні көрсетірі керек бұлашақ. Көрсетірі керек. Бейуші әбіні бейі шушыл кеге бик шәп бей тұрған әбі. Yaşlıklarga alıp qaytasız. Artisteykansınızın. Ariyeli bitmedi. Bunun bilengine hazır. Biz zaman şakige ide bitirgan Ariye. Tırgız, Niyaz.
рәхәт. Давай сен күрсәт безгә хәрәкәтләрне шуны кылабыз. Шундай рәхәт булып китте менә шулай чыннан да. Аны башта ук биеп алырга кирәк булган. Напряжение төшеше. Бик җиңел шулай рәхәт биергә. Әмне биюченең иң зур хыялы нәрсә була ала һәм сез нәрсә турында хыялланасыз? Әлбәттә инде һәрбер биюченең иң зур хыялының берсе менә шулай алга табада тамашачыга үзеңнең сәнгатеңне җиткерү мөмкинчелеге, шулай алга табада зур уңышларга ирешеп, алга омтылып, шулай яңадан яңа матур биюләр башкарып, гомумән мин дә ансамбльдә бием, Аллага шөкер, менә 2013 елдан бирле мин бик рәхмәтле үземнең остазларыма. Сен кайда укыдың? Казан хореография училищесын бетердем, аннан соң Казан мәдәният һәм сәнгать институтын бетердем. Һәм әле училищеда укыган вакытта ук без инде ансамбльгә йөри идек, һәм менә универсиадада катнашып, әле училищены тәмамламаган идем, инде ансамбльдә эшли башладым, Аллага шөкер, һәм тәмамлап бетергәч инде ансамбльгә кирип китеп, шулай заочно укып, шулай Аллага шөкер эшләп киттем. Ничә шәһәрдә биючеләр? Безнең 25 ел инде стаж декрет керми анда. Безнең 45 яшькә биючеләр дә бар. Кемдер инде 40 яшькә бии, кемнең ничек, шул стажга карап инде. 45 яшькә кадәр име? Әйе, төрлечә була, ләкин әйтәм ич, менә 45 яшьтә булсалар да, алар күбесе менә хәзер 42 яшьтә, 40 яшьтә, аларның күңелләре шундый яшь. Биюче бит инде һаман Әлбәттә, хәрәкәттә, әлбәттә. тезләре. Менә кайсы җире авырта күбрәк биючеләрнең? Минем Аллага шөкер тегез бик авырта дип әйтмәс, но барыбер ул менә син эшеңә бирелеп китеп эшләсәң, ул менә шундый авыртулар сизелми алар. Әйе, маз белән сылыйсың, да аннан соң икенче көнгә тагын китәсең, шулай инде. Тезләре авырта биючеләрнең. Барыбер тезләр әлбәттә. Ул ярмәк вагын тыпырдый тыпырдый анда. Кайсы вакытны авыртып тора. Ярмәк вагына түгел, монда безнең күп биюләр бар. Шуннан да менә әйтәмеш, менә бирелеп эшләсәң, бөтен җаның тәнең белән әлбәттә авырта. Ничек ул бит безнең бит инде суставлар, ниләр ничек инде авыртмасын инде. Әлбәттә, әлбәттә. Авыртып ала да инде аннарсын. Алга таба шулай нитәсең. 15 яшьлек Алиягә сез нәрсә киңәш итәргә идегез? Бик зур рәхмәт, шуны бик кызыклы сорау. 15 яшьтән мин училищеда укыйдым. Мин 14 яшьтән училищеда, Казан хореография училищесында укыдым. Әлбәттә, тукталып калмаска, гел алга барырга, тырышырга, яраткан һөнәреңә тугры булып калырга, авырлыкларга бирешмәскә, куркып калмаска, алга барырга, үз дигәнеңә ирешә белергә. Рәхмәт Алия. Сиңа һаман алга барырга язсын, шулай һаман бии рәхәтләнеп, син безнең студиябезгә шундый яктылык алып килдең, хәрәкәт алып килдең, килгәнең өчен сиңа бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә чакырганыгызга, барыгызга да уңышлар телим. Кызлар, егетләр, сау булыгыз. Бик зур рәхмәт. Калет тапшыру бүгенгә тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Хушыгыз. Килеп чыга бугай инде. Килеп чыга, ният бик яхшы булдырасың. Алла бирсә, менә туйларда рәхәтләнеп, сиптереп биерсең. Алия, мин бүген шундый кызыклы һәм файдалы хәрәкәтләр өйрәндем үземә. Рәхмәт өйрәткәнең өчен. Сезгә рәхмәт. Калеп тапшыруына килгәнең өчен рәхмәт. Хәзергә без шушы мизгелдә тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Дуслар, сау булыгыз. Хош-хош. Пока-пока, исән сау булыгыз.